Әлеге балалар бакчасы үткән ел 60 еллыгын билгеләп үтте. Бүген биредә 55 бала тәрбияләнә, 5 педагог эшли. Коллектив районда үткәрелеп килүче төрле чараларга беренчеләрдән булып кушыла. ТАИСның 100 еллыгына багышланган проектның әһәмияте зур ди балалар бакчасы мөдире. Эти мероприятия, конечно, имеют очень важное значение. Бу чаралар зур әһәмияткә ия. Без бу акцияләрдә катнашырга тырышабыз. Балаларда кичкенәдән патриотлык хисе, туган республикабыз өчен горурлык хисе тәрбияләргә тырышабыз. Чувство любви, чувство гордости за нашу республику. Мин яратам сине Татарстан проектына балалар 3 телдә шигырьләр ятлаган. Саума Татарстан, Татарстан, Саума Тугандире, Татарстан, Сабантуллар или Тукай, Сайда, Зали ватаны, Татарстан, Республика минем, Тынышы, Хамдуслы бакчасы, Казан, Чалы, Альмет, Авалары, Ямле бакчасы. Без балаларны туган якны яратырга өйрәтәбез. Шуның өчен без безнең бакчада балалар белән шигырьләр сөйлибез, җырлар җырлыйбыз. Нурлат телевидениесендә биек җиңүнең 75 еллыгына багышлап Хәтер яши, Хәтер мәңгелек проектыннан соң яңасына старт бирелде. А тебе мой Татарстан, мин яратам сине Татарстан дип атала. Һәм дә инде безнең ул конкурсыбызда мәктәп балалар бик актив катнашырлар дип китеп калабыз. Аның төп максаты безнең билгеле инде ул Татарстанга, районга карата мәхәббәт тәрбияләү һәм дә инде телләрне үстерү. Конкурска нәтиҗә октябрь айларында ясалачак. Сабыйларның чыгышлары аналитик тапшыруларда бирелеп барылачак. Проектта катнашырга теләк белдерүчеләрдән заявкалар көтеп калабыз.